Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilarimiz. Tataristan 24 kanalında turdan-tur efirda medeni ağırtı tapşığı. Barıгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Оның сәхнәне нурга күмеп, жылы, рәхәт итеп елмаюы, өздереп баянда уйнавы миңа калса берәүне дә битараф калдырмыйдыр. Аңа карап, уйна дустым, гармуныңны моңа ачылсын әле, күңелемнең кылларына ширтсен, кагылсын әле дип әйтәсе килә. Сүзем Татарстанның ат казанган артисты, танылган баянчы Илфат Шәйхов турында. Һәм ул бездә бүген кунакта. Hayırlı gün İlfat abi, исәнмесез? Hayırlı günler, уңышлы матур günler. Баршагызга да, телевизор караучыларга да, һәм сезгә дә. Бик зур рәхмәт, сезне күрергә без бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп үткәнемчә, тапшырыбыз турдан-тур эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Илфат абый, әңгәмәбезгә күчкәнче башта сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Ул инде сезнең хакта иҗатыгыз турында булыр. Карыйк әле. Карыйбыз. Игътибар экранга. Студиябезнең бүгенге кунагы күренекле музыкант, Салават җыр театры баянчысы, Татарстанның атказанган артисты Илфат Шәйхов. Илфат күрше Башкортстан районыннан, Тәтешле районы егете. Җырга моңга сәләте ярылып яткан егет 5 ел дәвамында туган ягындагы сәнгать мәктәбендә, халык уен кораллары бүлегендә, баян сыйныфында белем ала. Беренче укытучысы Башкортстанның атказанган мәдәният эшлеклесе Фәтхулла Ханов. Моң дөньясы төгәл аныкы икәнен аңлагач, музыкант иҗады юлын дәвам итә. Уфа сәнгать көллиятендә белем ала, Ихлас, Нур театрларында, Уфа һәм Сибай шәһәре дәүләт филармонияләрендә хезмәт куя. Бүгенге көндә Илфат Шәйхов республика һәм Россия күләм халыкара бәйгеләр лауреаты. Үз өлкәсендә тиңдәшсез музыкант, халык көйләренә, халык аһәңнәренә яңа сулыш өрүче. Гармон баян телләрен оста итеп санаучы Илфат Шәйхов бездә бүген кунакта. Илфат абый, менә берникадәр инде иҗат юлыгыз белән сюжет ашада танышып үттек. Менә шулай да уен кораллары белән беренче тапкыр танышуыгыз ничегрәк булды икән? Иң беренче баян тотып карау минем кулыма 3-4 яшьтән булды. Шул әти мәрхүмнәрнең дә урынжы мактабысын, аның бары концертный баяны. Әтим минем оста баянчы иде, профессионал булмаса да, бик матур итеп уйныйдыр баяннарда, әнием җырлыйдыр. Шуңардан инде безгә ул бары күңелгә керә бит инде, бер-икедән ишетеп үскәч, качып кына итеп кенә идәнгә куеп, шул баян тарткылайдыр. Иң беренче өйрәнгән көй минем әпипә булды, аны бер туган апа минем өйрәтте. Шулай итеп танышып киттем баян белән. Һәм шуннан барысы да башланып киттеме? Шуннан башланып китте. Илфат абый, аннан соң сез нәселегездә 3нче буын баянчы икән. Шулай бит? Менә шуннан да шундый горур яңгырый баянчылар нәселе дигән сүз тезмә. Аннан соң белүемчә инде улыгыз да музыка мәктәбенең баян бүлеген тәмамлаган икән. Менә киләчәктә без аны зур сәхнәләрдә күрербезме? 3нче буын дигәннәр, аны мин белгәне генә 3нче буын инде ул. Әле тагын бардыр, әйме? Бәлки бардыр, аны без бина эзләп караган булды, пока табылмаган. Но хәзергә ниләр белән, мөмкинчелекләр белән Алла бирсә табырбыз. Шуңа күрә ул буыннан килә дигән әйбер бардыр инде ул. Менә бит үскәндә бит төрле мөмкинчелекләр бар. Ашарга пешерергә дә китергә була, спорт буенча да, ни буенча да. Но барбы күңел Аллаһ Тәгалә бирә менә шул юлны, шулай бардык. Улым инде музыка мәктәбен бетте. Безнең минем хатыным да, үзем дә музыкантлар булгач, баланы икенчерәк нидә күрәсе киләдер. Сферада дип әйтәйек инде. Беләбез бит моның эчке тормышын ниндирәк икән. Кыйныклар да бар, рәхәтлеге дә бар. Ну, бар икенче нидә күрәсе килгән. Но ул шулай да һәр вакыт сезнең белән кебек. Ул гел минем белән йөреп, үзе дә хәзер бөтен ниләргә гашык ул, җырманга миннән дә күбрәк тә беләдер. Менә үзеннән юл бары киреп китте, шул музыка буенча дәвамлый инде. Күңел тарта димәк. Күңел тарта, бүтән үземне дә бүтән дә күрмәйме дә. Без дә каршы килмәдек. Анасын каршы килмәгәнгә, менә әлдә шатланып бетәрмәйбез. Без бит инде хатында үзендә музыкант булгач, без аңа өйрәтәлмәйбез инде нефтяныйны, медицинаны. Булай без можем хоть подсказать итәргә, әйтеп җибәрергә, өйрәтеп җибәрергә, кайдадыр өйрәтергә.
Төзәтмәләр дә кертергә. Шуңа күрә Аллага шөкер. Менә Илфат абый гаилә темасын дәвам итсәк, әле менә күптән түгел генә сез социаль челтәрләрегезгә әниегез башкаруында бик матур җыр керткән идегез. Чыннан да бик матур күренеш дип әйтер идем. Әниегез җырлый, сез аның янында рәхәт итеп, матур итеп баянда уйнап торасыз. Һәм миңа калса, менә уен коралларына тартылу, шул вакытта инде җырга моңа мәхәббәт әниегездән дә килә торгандыр. Чыннан да әни минем бик гашык җырманга үзе дә җырларга ярата. Шулай да минем ике опам да битендә җырчылар, җыр бүлеген битләр. Әнине мин аны алдап кына төшерәм мин аны, үзенә әйтмәенчә, аны үзенә әйтсәң, әйдә төшерәбез дип аны төшмәй ул аны. Шуңа алдап кына, анасын минем ул беренчедән матур да, кешегә дә шуй, кеше дә ярата андай берне менә кем әтиянисе белән, ни белән куя видеолар. Җылы сүзләр шактый иде. Халыкка шуй, потому что җылылыгы да энергетика. Икенчедән битендә ул бүген видео булса иртәгә уже тарих булып, истәлек булып кала. Ул как бы бер семейный альбом кебек мин аны әйтәм. Җыелып бара ул, сакланып бара ул. Беребез дә мәңгелеккә килмәгән битендә барыбер теге кайчан да булса да кемдерне югатасың барыбер. Ә булай ул мәңгелек истәлек булып кала ул. YouTube каналларында, мондай каналларда. Шуңа күрә минем шулай үземә дә рәхәт минем әни янында битендә рәхәтләнеп шундай. Чыннан да. Илфат абый, аннан соң сезне бит инде күпләр Салават җыр театры баянчысы буларак беләләр. Менә әлеге төркемгә килүегезне дә сөйләп бетсәгез иде. Бу инде 2008 еллар дип беләм. Нәкъ дөрес 2007 дә даже булмады микән. Мин бит үзем Уфада яшәдем, Уфада иҗат дип анда бөтен артистлар белән яшәдем мин. Шуңа күрә менә хыял дигән әйбер ул гомер буе булды. Салават абый безнең өчен бит инде ул иң күркәм шәхсләребезнең берсе. Аның белән килеп исенә ашып гына үзе бер исенә ашып ялгыш кына исенә ашып гитсәң ул әле ул сиңа эндәшеп тә куйсаймы? Эндәшеп тә куйса теге шатлыгың ишеңә сыймай. Инде вакытта просто хыял гына, хыял бер генә яшәдек. Опять-таки менә Аллаһ Тәгаләнең шул менә юлын видимо ашып җибәргәндер. Шулай итеп Салават абый белән бер ни чыгыш ясап без бергә инде ана шундый тәкъдим ясады ул. Килеп китәсең юкмы, килмәйме, ни дип кенә инде. Менә Аллаһ рәхмәте белән Салават абый рәхмәтле шул менә монда яшәп ятуым минем аның аркасында дип әйтик. Һәм бүгенге көндә Аллаһка шөкер матур гына иҗат итеп тә ятасыз. Аллаһка шөкер, Аллаһка шөкер. Аннан соң бит әле Илфат абый, менә Салават абыйда эшләүләре ай-хай авыр диючеләр бар. Менә сез нәрсә дип әйтерсез? Мин аны төрле әйткән бар инде. Любой эштә авырлыгы бар, үз рәхәтлеге бар. Мин аны гел әйтәм. Кирпич ташу да КамАЗ бушату да җиңел эш түгел. Шуңа күрә һәр эшнең үз рәхәтлеге үзенә бар. Үзеннән тора бөтен әйбер. Бу инде күбрәк таләпчәнлектер, шулай бит? Инде. Үзеннән тора, әйтәм бит. Салават абый ул менә миңа карата булса, ул миңа кайбер вакыт бер туган абыйдан да якынрак булган чаклары бар. Аның бик әйбәт яклары, изге яклары бик күп. Теге мактадан әйтмәйм, мин аны чын дөресен әйтәм. Аңа үзенә дә барып, кунакка бик кунакчыл кеше ул, аңа барып эләксәң, ул шәйләрен куеп, менә бер туган абыйыңнан да якынрак инде. Шуңа күрә эшкә килгәндә инде, була андый вакытларда теге кайбер вакыт теге спорный моментларда инде. Ну, рабочий процесс ул булырга тиеш. Онсыз булмый тора. Да, дәшмәй генә теге совет бермәенчә генә тоже булмый. Шуңардан бит инде общий бер нәтиҗә чыга, общий бер концерт. Шуңа теге минем дә иногда әйткән сүзләр кирәктер дип шутлайм мин. Потому что Салават абый тыңламаса ул китәле моннан дип кенә куйды. Как бы киңәшләшәбез, общий бер мнение килеп, шулай итеп матур дип яшәп ятабыз Аллаһка шөкер эшләп. Илфат абый, менә соңгы елларда шуңа игътибар иткәнем бар. Хәзер инде безнең баянчыларыбыз да клиплар төшерә башладылар. Менә сезнең дә күптән түгел генә яңа клибыгыз чыкты. Менә аның хакында да сөйләп бетсәгез иде. Ул баянчыларга түгел, җырчыга да һәрбер теге шәхескә дип әйтәйгәндә, һәрбер нигә ул видеосъемкалар, телевидениелар барса кирәк ансыз гына булмый. Теге мин талантлы дип кенә өйдә ятып кына булмый. Сен аны күрсәтергә тиеш, таратырга тиеш. Тарата бүгенге көндә нәрсә? Телевидение, интернет, социаль челтәрләр. Шуңа күрә клип хотя ул елда берәү кирәк, елна 2 даже кирәк. Ну теге кешенең опять-таки мөмкинчелегенә карап бит әле нинә. Әле бит мәсәлән, бу клибыгызга килгәндә сез бит анда басып кына уйнап та тормыйсыз. Аның эчтәлеге бар, үзенә күрә ниндидер мәгънәсе бар. Бу үзегезнең идеягызмы? Минем моңа чакым
bir 20 идея башка килгәндер. Аның өчен бит инде теге режиссер фәлән нитмәдем мен. Була бюджетный твесарга була теге минимальный не белән. Монда бит опять-таки нитәсең теге үскәсәң карап теге бик артыгына чыгарасы килмәй бит әле ул. Но беләсең чыгарсаң күп теге нәтиҗәсе санарак була. Шуңа күрә мин аны башта уйлаган идем, костюмнар белән, ниләр белән тоже как теге әкият формасында не ясарга дип. Потому что теге чыгып кына бер кайын төбендә генә уйнап хәзер кешегә анда ошамый, кешегә какой-то сюжет не кирәк. Аннан соң инде Аллаһ Тәгаләдән сорадым. Мен там ярдәмеңне бир Аллаһ Тәгалә, не шулай матур итеп әйтеп. И буквально бер көн алдан моны шул идея килеп, мин Сираж дигән дустыма Шамил абыйга нитеп мөрәҗәгать итеп, биючеләрне нитеп шулай буквально спонтанно килеп чыкты ул. Конечно, теге мин караганда инде анда күп нәрсә тагын шәрим эшләсе килгән кебек. Ну, вакытта нейре кысынкырагыя шулай дип, шундый бер җимеш килеп чыкты. Клипларыгызда күрербез әйе. Калган идеяларыгызны. Алла бирсә. Ну, икенче яктан халыкка чем проще, тем даже күбрәк тә керә. Шуны белеп булмаймын да. Монда нәтиҗәсен аның только халык кына билгеләй ала инде. Аны үзеңдә әйтәлмисең. Бары кемгәдер ошап бетмәй, кемгәдер ошап бетә, аны нинди генә эш булса да бары спорный моменты була аның. И ул булырга тиеш дип уйлыйм мин. Миңа калса бик отышлы килеп чыкты. Рәхмәт. Аннан соң без беләбез бит инде барыбызда элек-электән гармончылар, баянчылар игътибар үзәгендә булганнар. Ул аулагыйләрдә дә, төрле кичке уеннарда да. Һәм әлбәттә инде кызларның да күзләре гармончыларга төшә торган булган бу инде җырларыбызда да язылган, әсәрләребездә дә. Һәм минем сорыйсым килә. Менә бүгенге көндә баянчыларыбызга игътибар җитәрлекме? Дәүләт тарафыннан дип әйтик. Аллаһка шөкер, дәүләт тарафыннан да бөтен яклап халыкта барыбер баянны ярата, нитә теге читкә ташламыйлар. Монда бөтенесе үзеңнән тора. Тырышасың икән, эшләйсең икән, халыкта ярата, дәүләттә күрә. Главное үзең селкенергә кирәк. Опять-таки менә шуңа әйләнеп кайтам, теге мин талант дип кенә өйдә качып ятып булмый. Алма пеш авызыма төш дип кенә ятып булмый бит. Шуңа күрә йөреп, күренеп, нитсәң, барыбер ата ул качанмаса да. Даже менә теге бүген атмый икән ул 2 елдан, 3 елдан бар минем шундай теге дус менә җырчылар, ниләрем бу менә гомер буе. Яшән батыр түгел менә Әнвәр Нургалиев минем якын дустым. Ул бит былтыр гына нитмәде. Маның менә барды ул 20 ел баргандыр. Менә мин аны без бергә дус булганнан бирле. Шуннан бирле тырышты, ташламады бер кашын әйтмәде. И бүген көндә менә аңа нәтиҗәсе. Һәм югарылыкка иреште. Шуңа күрә минем менә киңәштә дусларча киңәш менә күп җырчыларга ниләргә кайберсе бит югалып кала. Бәй булмады ниләрдә профессионал алыштыралар нителәр. Мин уйлавымча ташларга ярамый, барыбер нитерә кирәк, тырышырга, ясарга. Шуңа күрә качанмыса да барыбер нитә ул. Главное күңелең белән эшләсәң, нәтиҗәсе булачак. Илфат абыяннан соң тагын бергә тукталып үтәсем килә. Менә сез һәр вакыт сәхнәдә шундый рәхәт итеп, ихлас итеп елмаеп торасыз. Ничектер сезгә карагач ирексездән һәрбер тамашачының йөзендә елмаю барлыкка килә. Бу инде эшегезне яратудан килә торгандыр, әйме? Елмау дип безнең менә безнең төркемдә инде Салават җыр театрында иң матур елмаеп торучан Сальфер табы, янсы Яшан Батыр түгел. Мин аны булай дигәндә ардан карап өйрәнеп тырышканлап, но бит аны теге заставлять итеп кенә булмай. Килеп чыкса чыга елмаеп. Ул бит күңелдән шуңа күрә елмай кешегә приятно инде елмаю дискурсын теге аңны мин теге уйнаган вакытта ул кайбер вакыт онтылып та китәсен теге бирелеп кереп китәсен дә теге главный ноталарын дөрес басарга интергә елмаярга бөтенләй онтылып китә минем кайбер вакыт. Мин күргәндә сез һәр вакыт елмаеп торасыз. Ну görsə сиңа карагач елмаймыйча алмый. Сиңа үзеңнән бит яхшы энергетика килә, матурлык килә. Рәхмәт сезгә. Илфат абый, менә чыннан да соңгы елларда инде гармончыларыбызны, баянчыларыбызны зурлап төрле фестивальләр дә үткәрелә, шул ук вакытта бәйгеләр дә, һәм шуларның берсе Уйнагыз гармоннар фестивале. Әле менә күптән түгел генә булып китте. Хәзер әйтегез, әлеге чара турында сюжетта карап үтик әле. Миңа калса бик урынлы булыр. Игътибар экранга. Шәһәр һәм республика көннәренә багышлап Камал театры каршында Уйнагыз гармоннар фестивале гөрләде. Быел 38-нче тапкыр уздырылучы чарада 30 өлкәдән 700-гә якын милләттәшебез катнашты. Әлбәттә, чарага беренче чиратта гармон моңы сөючеләр җыелган.
Уйнагыз гармоннар халык күңеленә барып җитә торган җылы кабул ителгән шара. Шыннан да, татарның яшәешен гармоннан башка күз алдына да китереп булмый. Гармончылар саны азая диләр, ләкин әлеге шара киресен дәлилли. Татар халкы һәр вакытта да җырлы, моңлы булды. Безнең илһамларыбыз, безнең әлфияләребез, бүгенге көндәге булган яшьләребез һәр вакытта да үзебезчә, милләтчә җырлый беләләр. Кәйфне күтәрер, авыр вакытта да һәм бәйрәм вакытында да. Шуңа күрә шушындый бәхетле халык булып калыйк, бердәм булып калыйк. Васил Гаяз улы чит төбәкләрдә гомер кичереп тә татарлыгын онытмаган, телебез һәм мәдәниятебез үсешенә зур өлеш керткән милли үзәк җитәкчеләренә, сәнгать белгечләренә тальян гармоннар тапшырды. Театр каршындагы мәйданчык шын мәгънәсендә гармончылар парадына әверелде. Менә минем иптәшем үзе гармонда уйный, баянда да уйный, тальянда да уйный. Biz jırlıyız da, biyiz de, mikrofonlar bilen özümüz fevkeremiz, benim bağlarım da jırlıyla oynayın. Biz bunga karşı kişiler. Бәйрәмгә кунак буларак та, катнашучы сыйфатында да чит төбәкләрдән килгән милләттәшләребез бихисап иде. Аңлашыла ки, чит җирләрдә алар туган телебезгә, милли моңнарыбызга сусаган. Шул сәбәпле бу бәйрәмне дә эссе көнне бер йотым су сыман зарыгып көтеп алганнар. Яшьлекләре гармон моңы белән үрелгән өлкән буын гына түгел, сабыйларның да тальян тартуы сөендерә билгеле. Баян моңы, халкыбыз аһәңнәре мәңге сүнмәсен, сүрелмәсен. Шуннан да бик матур чараларыбызның берсе дип әйтер идем мин әлеге чараны. Менә сәхнә түрендә яшь, талантлы баянчылар да күренә. Илфат абый, менә сезгә килгәндә яшьләребезне күзәтәсезме? Күзәтәбез дип, аның күренә инде ул теге специально гына карамасам да бары күренә. Бары карайсың, ничек микән киләчәк, менә ничек дәвам бармы? Шин барлыгында бар, яшьләр бары тартыла, күп ниләр тартыла барыбер. Ондан соң шундый күренешкә тап булабыз инде гадәттә. Яшь баянчылар башка өлкәгә күчәләр. Менә бу нәрсәгә бәйле икән? Бу әлеге дә баягы тырышлыкмы, әллә инде акча мәсьәлесеме? Монда бит инде һәр кешенең үз язмышы. Менә миндә мин укырга кергән вакытлардан, яшь вакытлардан минем бар мөмкинчелек монда да кереп укырга. Но нишләптер тегендә Уфада менә калдым бит, Уфада эшләдем. Монда уйламаган җирдән мин монда күчәм дип уйламый идем инде. Менә опять-таки Аллаһ Тәгалә бишекләрен ача, юлларны нитә, шуннан үзеңдә уңламый каласың. Иң мөһиме теге кайда гына яшәмәсәң дә, кайда гына күчеп китмәсәң дә, үзең артыңнан әйбәт эзләр калдырырга. Күчсәң дә сине сагынып көтеп торсыннар, килеп кайтканыңны, кунакка кайтканнарыңны, ана шулай дип, мин шулай дип эшләйм инде. Нинди матур фикерләр. Менә тамашачыларыбыз игътибар иткәндер. Сез инде кулыгызга баяныгызны да алдыгыз, һәм миңа калса, һәрбер баянчының яратып уйный торган көе була торгандыр. Менә сезнең очракта ул нинди көй? Гомә баян алдым дип, баяда менә баянсыз булгач теге сөйләү дә кыенрак. Баян булгач бит. Хәзер рәхәт булып китте. Бая теге үзең өстеңгә теге шит кигән кебек корал алган, корал бит инде ул, шәм барлыгында просто музыкальный корал. Яраткан көйгә килгәндә мин үзем төрле көйләр яратам. Мин аны гел әйтәм, мен төрле форматтагы көйләр ошый, мен джазовыйларда, чит тел, урыс көйләрдә, үзебезнең татар көйләрендә. Но иң якын аның теге бар бит әле своя фуфайка ближе телу дигән кебек. Бары күңелгә ятканы, рәхәте китергәне ул моңлы көйләр, моңлы көйләр һәм бии көйләре. Бәлки уйнап та үтәрсез. Уйнап бетәм, бер моңлы көй уйнар монда. Әйдәгез. Бер бии көй.
Күршеләр килеп китте. Күрде мине күрде. Эх, мөмкинлектә булса, Илфат абый, бик зур рәхмәт сезгә. Беренчедән, бүген безнең студиябезгә килгәнегез өчен рәхмәт. Икенчедән, шушындый матур моңлы күчтәнәчегез өчен рәхмәт. Әлбәттә инде гармон, баян моңнары тынмасын иде, алар яңгырап торсын иде сәхнәләребездә һәм әлбәттә инде өйләребездә. Алга таба да сезгә зурдан зур уңышлар телибез, иң мөһиме йөзегездән елмаю китмәсен. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Сезгә дә хәерле узын гомерләр. Барыгызга да. Һәм шулай бергә булыйк, тапшырулар кысаларында очрашып торыйк. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә. Сау булышабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.